Сәлем, шаян рәссамнар, сағындығызмы мине? Мин сезне сағындым. Без сезнең белән бергәләп, гадәттәгечә рәсем ясарбыз. Ак кагаз, кара маркер, әгәр бар икән фломастер да ярый, һәм төрле төстәге карандашлар. Бүген төсләрне үзегез сайлап алырсыз. Һәркемнең үз рәсеме булыр. Алар бер-берсенә охшамаган. Барыгыз да әзерме? Башлыйбыз. Без бүген сезнең белән ракета ясыйбыз. Кара маркер алабыз да, менә шундый фигура ясыйбыз. Мин акрын гына ясыйм. Сез минем арттан өлгерергә тырышыгыз. Бу фигура ракетага охшаган. Бик үк охшап бетмәгән дисезме? Димәк әле дәвам итәргә кирәк. Ракетага канатлар ясыйбыз. Сул яктан һәм уң яктан. Хәзер шадымы? Менә хәзер монда без түгәрәк ясыйбыз. Бу тәрәзәсе булыр. Корабльдәге кебек иллюминатор дип атала. Тагын берничә деталь истәп куярга кирәк. Менә шундый сызыклар сызсак, рәсем чын ракетага охшар. Менә монда двигатель була. Ракета галәмгә очып китә алсын өчен двигатель бик кирәк. Күккә бер килүче ут ясарбыз. Эй, пешә күрмә, сак бул. Килеп чыгамы? Минем арттан өлгерәсезме? Бик яхшы. Алайса инде хәзер без рәсемне буй башларбыз. Башта кызыл карандаш алабыз. Аның белән без астка өлешен буйбыз. Ракетаның башка детальләрен буяу авыр түгел. Бары тик маркер белән сызган шикләрне чыкмаска гына кирәк. Калган өлешләрен нинди төсләр белән буйбыз? Ракета галәмнән күренеп торсын дисәк, без сезнең белән кызгылт сары төс сайларбыз. Буй башлыйбыз. Менә хәзер инде безнең ракетабыз әллә каян күренә. Космонавтлар сәлам бирала. Яхшы укысагыз, спорт белән шөгыльләнсәгез, сәламәт яшәү рәвеше алып барсагыз, сез дә космонавт була аласыз. Чын ракетага утырып очарсыз, ачык галәмгә чыгарсыз. Моның өчен балалар бик тырыш булу кирәк. Хәзер әйдәгез, сезнең белән яшел төсле карандаш алып, двигательнең менә бу җирен, ягъни астын буяп куябыз. Менә бу двигательдән чыгучы ут ракетаны һавага күтәрә. Без ул утны башта кызгылт сары, аннан соң сары төскә буйбыз. Нәк ялкын төсле булды. Күрәсезме? Искиткеч. Бер нәрсәне истә тотыгыз, балалар. Ут рәсемен матур итеп ясарга була, ә менә ут белән уйнарга ярамый. Ракетага кемне утыртабыз соң? Галәмгә кем очар? Сез үсә торыгыз, ә монда иллюминатордан нәрсәдер күренә бит. Таныдыгызмы? Йылдызлар арасында сәяхәт итүче Казан мәчесе бит. Аны кем дип атыйк? Әлбәттә, шаян. Иллюминаторны шәмәхә төскә буяп куйыйк. Ракетабыз очышка әзер. Космонавт табылды. Галәмне ясап куясы калды. Нәрсәләр күрергә мөмкин галәмдә, балалар? Дөрес, планеталар, йылдызлар һәм ай. Әйдәгез әле, аларны да сүрәтлик. Йылдызлар күбрәк булсын,
айны без менә монда ясарбыз, ә йолдызларны төрле җиргә ясарга була. Менә шулай. Безнең планета җир. Ул зәңгәр су төстә. Ә без ясаган Сатурн кызгылт сары була. Димәк, кызгылт сары карандаш кирәк. Шулай итеп, Сатурнны буйбыз. Сатурн тирәли булган буҗраны сары төскә буйбыз. Шулай ук йолдызлар һәм ай да сары төскә буяла. Килеп чыкты. Афәрин. Хәзер зәңгәр карандаш алып, галәмне бизибез. Менә шушы пычмактан башлап, өзек-өзек сызыклар белән матур итеп буягыз. Бөтен кагаз битен буяп бетергә тырышыгыз. Галәм үзенә күрә бер кызыклы дөнья булсын әле. Менә безнең Шаян мәче Казаннан миллион километр ераклыкта сәяхәт кыла. Яңа ачышлар ясый, серләр ача. Ә мин Шаян рәссам, сезнең белән киләсе очрашуларга хәтле сау булашам. Исән сау булыгыз.